Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбир темалар турында кыскача. Тукта ихтибар барырга була. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре уку йортларында куркынычсызлык дәресләре үткәрә. ОРВ баш калкыта, грипп сезонында ерак түгел, авырмас өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Тукта ихтибар барырга була. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре уку йортларында куркынычсызлык дәресләре үткәрә. Юл йөрү кагыйдәләрен 18-нче мәктәп укучылары һәм безнең төшерү төркеме бергә искә алды. Должны не просто знать, а именно соблюдать правила дорожного движения. 18-нче мәктәп укучылары өчен стандарт булмаган уку көне үткәрелде, чөнки алар өчен дәресләрне укытучылар гына түгел, дәүләт автоинспекторлары да алып барды. Мәктәп укучыларына юл аша чыгу кагыйдәләрен, светофор сигналларын һәм юл билгеләрен искә төшерделәр. Шулай ук һәр вакыт автомобильдә каешны эләктереп йөрүгә куштылар. Что не переходить дорогу на красный цвет, нельзя перебегать. Если машина едет, тогда надо сначала подождать, когда она проедет. Потом только идти. Слезать с самоката, когда идешь перед дорогой. Профилактика чаралары кысаларында балалар өчен күңелле бүләкләр, яктылыкны кире кайтара торган брелоклар әзерләгәннәр. Шулай итеп, машина йөртүчеләр аларны тәүлекнең караңгы вакытында да күрә алачак. Балалар белән класс сәгатьләре үткәрәбез, әтиәниләр белән җыелышлар. Шулай ук класслар безнең шәһәр программаларында бикләп катнашалар. Югары сыйныфларда игътибарсыз калмады, аларга шулай ук юл хәрәкәте кагыйдәләрен искә төшерделәр. Я знал то, что в городе нужно... что в городе надо тоже пристегиваться к безопасному ремню. И на трамвае надо очень сильно держаться, чтобы не упасть, когда резко затормозят. С велосипедами нужно слезать, когда переходишь дорогу. Балалар юл транспорт травматизмын профилактикалау дәүләт автоинспекциясе эшчәнлегенең төп юнәлешләренең берсе булып тора. Әмма ата-аналарда актив катнашмыйча бу проблеманы хәл итеп булмый. Уку елы дәвамында без мәктәпләргә барып, балалар белән очрашабыз, аларга юл йөрү кагыйдәләрен исләренә төшереп китәбез. Юл фаҗигасына эләкмәс өчен ничек үзеңне тотарга һәм шундый күңелсез вакыйгалардан мисаллар китерәбез. Әлеге чараларны Мәктәпләрдә профилактик чаралар дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. ОРВ баш калкыта, грипп сезоны да ерак түгел. Табиблар кисәтәләр, вакцинация турында уйларга вакыт. Грипп һәм ОРВ белән авырмас өчен нинди чаралар күрергә һәм нинди табиблар белән киңәшләшергә кирәклеге турында тулырак безнең материалда. Алексеевлар ел сайын бөтен гаиләләре белән медицина тикшерүе узарга тырышалар. Быел 6 яшьлек Даша 1-нче сыйныфка кергән. Шуңа күрә дә нинди киңәшләр бирәселәрен белер өчен алар балалар поликлиникасына тагын бер тапкыр килергә карар иткән. Даже перед самой непосредственно школой нужно будет проходить медосмотр, а так мы прививки все делаем. Мы пока не делали никаких вакцин от свиного гриппа, но планируем. Табиблар шулай ук кабатлаудан арымыйлар, кисәтелгән, димәк коралланган. Моннан тыш медицина тикшерүен бушлай үтәргә мөмкин. Моның өчен медицина учреждениесен һәркем үзе сайлый. В возрасте 6 лет необходимо пройти обследование 11 специалистов, сдать анализы крови, мочи, пройти УЗИ, ЭКГ. А в возрасте 7 лет необходимо пройти только осмотр 5 специалистов, сдать анализы крови, мочи. Придя на медосмотр в поликлинику, ребенок может быть здоров, у него нет никаких проявлений инфекционного заболевания, но при этом он может находиться в инкубационном периоде. Шул ук вакытта вакцинацияны да истә тоту мөһим дип кабатлый табиблар. Прививка баланы 4 төрле инфекциядан саклый алачак. Алар арасында дуңгыз һәм кош гриппы бар. Ультрикс квадри һәм сови грипп кебек кулланылган вакциналар вакыт сынауларын узган һәм үз нәтиҗәлелеген инде испатлаган. Айзилә Шаймөхәммәтова, Анастасия Крюкова, Кирилл Хабзия, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз.
Шерман кушаматлы хәрби хезмәткәр гаиләсендә кыз бала туа, әлеге яшь әти үзенең статусын белми, ләкин туганнары аның белән элемтәгә кергәч шатлыклы хәбәрне җиткергә өметләнә. Әлегә бу вакыйга белән ватанны саклаучының гаиләсен котларга Чаллы мэры Наил Мәгъдиев һәм безнең төшерү төркеме килде. Он написал: «Не теряй меня, я пропаду ненадолго со связи, скоро появлюсь». Бу хәбәрне хәрби хезмәткәр Шерман агымдагы елның февралендә хатынына яза. Но сейчас пока с февраля тишина. Он пока не звонит, не пишет, но у нас очень большая надежда, у нас чувство, у нас какое-то внутреннее спокойствие, что он обязательно к нам вернется. Мы его ищем везде, молимся за него. Очень ждем домой. Исән сау кайтачагына ышанычны хәрби хезмәткәр үзе уята. Шерман киткәндә вәгъдә бирә. Аңа ышанмаска нигез юк, ул һәр вакыт үз сүзендә тора. Он был готов, то есть как бы уже морально, физически, технически, он все понимал, что, что как происходит. Он мне вот это рассказывал, как бы говорил, что все будет хорошо, я вернусь. Когда уходил, сказал, что я обязательно вернусь, выполнив свой долг с чистой совестью. А ваша задача – верить, надеяться и ждать. Вот, мы очень все семьей ждем, надеемся, конечно, возвращения нашего дорогого, любимого сына, которым очень гордимся. Надеемся, что ты сегодня тоже чувствуешь что-то, что сегодня праздник, что у тебя 23-го родилась дочь. Это ты, я думаю, что ты обязательно это чувствуешь. Потому что он мне много раз снился. Много снился он, все, что он как бы домой приходит. Чөнки хәрби хезмәткәр әти булды һәм хәзер аны өйдә кызы да көтә. Аның гаиләсен котларга Чаллы мэры Наил Мәгъдиев килде. Никакие графики рядом не стояли, когда речь идет о семьях наших военнослужащих, находящихся в зоне СВО. Мы пришли в семью нашего воина, героя. На свет в этой семье появилась девочка. Я, как руководитель города, как мэр города, считаю своим человеческим и профессиональным долгом, и как мэр, и как гражданин, оказывать помощь и поддержку. Гаиләгә яңа туган бала өчен комплект һәм 100 000 сум акча тапшырылды. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яракынчылык деликатесын шолдан чыкмышыда татып карарга була. Шәһәрдә Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе эшен дәвам итә. Чавычак балык, тунец һәм башка деликатеслар Дубрава сәүдә үзәгендә. Шолда Камчатка балыкларын һәм улдыгын беләләр һәм һәр вакыт түземсезлек белән көтәләр. Ассортиментта диңгез деликатесларының 35 артык түрі бар. Астызлы, кайнар һәм салкын су белән ысланган һәм әлбәттә табигый кызыл улдык, кижуч ак балык, нерка һәм палтусы деликатеслар арасында Камчатка патшабикәсе дип чавычын атарга була. Йомшак, астызланган балык омега-3 һәм омега-6, шулай ук аминокислоталарга бай. Чаллар аның артыннан кабат-кабат киләләр. Просто вот так вот рыбу и черный хлеб. Все, больше ничего не надо. Сколько рыбы дали мне, очень вся вкусная. Даже вот, я не знаю, какая вкуснее из них. Все очень вкусное. Икра, как икра, всегда вкусная. Рыбка очень вкусная. Уже 5-й раз я прихожу сюда. А икру пробовали? Пробовал, очень хороший. Малосоленый такой вкусный, прямо масло можешь, так можно с хлебом. Барлык файдалы үзлекләрен саклап калу өчен деликатеслар туңдырылмыйча китерелә. Тәмле һәм файдалы балыктан тыш Чаллы халкы кызыл улдыкта алырга килә. Хотя бы один раз можно себя побаловать такими деликатесами, как говорится. Вот, решился и взял. Всегда я беру, я покупаю продукцию, очень нравится, спасибо. Беру, когда внуки приходят, угощаю внуков и детей. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсенә 9 сентябрьгә кадәр Дубрава сәүдә үзәгендә Автозаводский проспекты 18Б адресы буенча барырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.
Продсклад «Победа». Творог 5% 300 грамм 82,50. Колбаса докторская «Совнарком» 245 рублей за килограмм. Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок. Впервые в Челнах. Камчатские деликатесы от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 4 по 9 сентября. ТЦ Дубрава. Проспект Автозаводский, 18Б. 15 сентября. Органный зал. Маэстро из Вероны, Италия. Паоло Бачанелло.